Üstölübüzde bugün түнтәрмә. Йомырканы тирән савытка сыталар да яхшылап туглыйлар. Аннары сөт, эриткән атланмай, туз өстәп, барысын бергә яхшылап булгаталар. Манны ярмасы яки он өстәп, куе каймак кебек булганчы тагын булгаталар. Катнашманы майлы табага бушаталар. Ут өстенә куялар. Куера башлагач, ут өстеннән алып 4-5 минут духовкада тоталар. Түнтәрмә әзер. Түнтәрмәне кыек шапмаклап кискәләп табынга чыгарырга була. Әзер түнтәрмәнең өстен майлап та җибәрергә була. Татар халык ашы түнтәрмә әзер дуслар. Иртәнге ашларыгыз тәмле булсын.